Җомга кичә хәерле булсын дип, Саба дулкыннары телевидениесе бу атнага булган яңалыклар чыгарылышын карарга чакыра. Эфирда атна информацион программасы. Бүгенге тапшыруда урын алачак кайбер темалар турында. Халык ихтыяҗы нидә? Узган шимбәдә Сабада ярминкә гөрләде. Бергә тапшырабыз. Бердәм дәүләт имтиханнарын әти-әниләр белән бергә бирү көне бөтен Россия акциясе дәвам итә. Кичә Саба гимназиясендә дә әти-әниләр сынау тотты. Җырчы Дина Латыйпованың китап презентациясе үтте. Үзебезнең җирлек эшмәкәрләре җитештергән товар продукцияләр һәрвакыт зур сорау белән үтә, һәм аларны барсын бергә ярминкәләрдә генә күреп, кулга алып, авыз итеп була. Сәүдә эшенең бу ысулын халык менә шуның өчен дә көтеп ала. Узган шимбәдә Сабалылар өчен язгы ярминкә оештырылды. Картодром мәйданында бүген дәү техникалар һәм сәүдә рәтләре тезелгән. Ярминкәләр үткәрү өчен уңышлы урын бу. Соңгы елларда район чарасы биредә оештырылуы белән отышлы. Машиналар белән кирегә чыгарга, төяп китәргә дә уңайлы. Утын, пешән, салам, ашлык, зур сорау белән үтә торган кирәк яраклар. Шуңа да алар иң беренче ияле булдылар. Агачның бүләнәлесен лесхозлылар куб метрын 1025 сумнан, әзер утынның куб метрын 1700 сумнан, апилка, ягъни пышкы чүбенең куб метрын 2025 сумнан тәкъдим иттеләр. Аларны ай күрде, кояш алды. Бик тиз мәйданны бушаттылар. Сәүдәләр бик әйбәт барды бүгенге ярмаркада. Без бүрәнәле килеш утыннар, ярылган утыннар, апилкалар алып килдек. Аларны инде халык сразу алып бетерде. Хәзер инде тагын халык кулланган товарлары, үзебезнең сувенирларны алып килдек. Аларны да бик яратып, алар корзиннар, савыт савалар. Урман хуҗалыгының сувенир цехы товарлары аш-су бүлмәсен ямьләве, экологик чисталыгы белән үзенә җәлеп итә. Алар биредә һәрчак әйбәт сатыла. Бүләккә дә бик матурлар. Язның ерак түгеллеге Ленар Әхтәмов тирәсендә яхшы сизелә. Чәчәк, утырту һәм сату суганы, бәрәңге алып килгән ул. Халык иң элек бәрәңгесен алып бетерде. Килограммының 58 сум торуында кыйммәтсенмәделәр. Ә менә Голландиядән Штутгартен сортлы суган турында хуҗабикәләргә сөйлисе юк. Бик эре, сусыл, әче булмаган яшелчәнең майонез чиләге 250 сум торды. Эшмәкәр аны 1 тонна алып килгән. Быелгысы елны суган голландский юк, үзегез беләсез. Менә булган беренче партияны сатабыз. Дальше нәрсә булыр? Кеше нәрсәгә сусаган дисәң, кеше бәрәңге дә күп ала быел, суган да күп ала быел, чәчәк тә күп ала быел. Әйтә алмыйм нәрсә булыр дальше. Карлар эреп бетү белән бакчаларда агачларны тәрбияләү эшләре башлана. Ярминкәдә бакчачыларга ярдәмлек чараларын шулай ук Ленар Әхтәмов та табарга була иде. Менә мин күп кешегә әйтәсем килгән сүз, агачлар почкалар уянганнан соң миңа киләләр. Агачның почкалары уянганчы сибәтергә менә бу препарат бар. Бу препарат бик әйбәт, бик яхшы. Бер сиптең, уже агачларыгыз бетләми дә, кыртламый да, яфрагы да бетерелми. Карлыганнарга, крыжовникка бик әйбәт. Тагыннар сливага. Күп кеше сливаны бетерелеп, яфраклары кыйылып беткәч миңа килә. Ленар нишләтик? Менә аны хәзер сибәргә кирәк. Бу хәзер сибелә торган. Агачларның почкалары уянганчы сибә торган әйбер бу. Кемнеңдер карды бик кар күп яуган кешеләрнең әз генә турып тора инде. Мәсәлән, апрельнең 15-ләрендә сибәләр, ул вакытта әйбәтләнә инде. Бу кулланган препаратны әле бер кеше дә зарланып әйткәне юк. Янәшәдәге эшмәкәр Байлар Сабасыннан Рөстәм Хосаинов үзләре җитештергән чәкчәкләрне алып чыккан. Сабалылар исеме белән пешкән бу чәй тәм-томын районыбыз кибетләреннән алырга була. Бүгін көндә біз шықтық чәкчәкләр белән. Чәкчәкнең төрле разновидностьлары бар. Объемнан аерыла, аннан соң инде түгәрәк менә чәкчәкләр бар, анда инде шоколадная глазурь кондитерская, шуның белән грецкий орех, арахис, кунжутлар белән ясалган төрле ассорти буларак. Без үзебез Сабада пешерәбез, моны цехта ясыйбыз, кибетләргә таратабыз Сабадагы. Кибетләр инде практически бүтән кибетләрдә бар, Саба районында, тирә-як районнарда да бар, Казанда да күрергә мөмкин. Нәрсә белән аерыла дигәндә, безнең чәкчәк инде үзебезнең Сабада ясалгач, чын үзебездән алынган баллар белән сыйфатлы иттереп ясарга тырышабыз. Соңгы көннәрнең товар ажиотажы ярмаларга да бик кагылды. Бәяләр кискен артты, кайберләре киштәләрдән дә югалды.
Шуны исәптә тотып, район кулланучылар җәмгыяте ярмаларны төрлесеннән алып чыккан. Аларны 2 килограммлап тутырып, сатып алучыларга җайлаштырып та куйганнар. Шундый карабудай 240 сум, тора 86 сум, дөге 136 сум, он 66 сум иде. Җәмгыятьнең ит сәүдәсе аеруча гөрләде. Туңдырып киселгәнлеге белән ул сатарга да, алырга да уңайлы булды. Итнең кыйбатлыгында түгел, иң мөһиме әйбәт булуында. Без хуҗалыктан алабыз үзебез, шул 480 сумга сатабыз. Менә әйбәт булгач, 2 кисәк кенә итем калды. Ураза айлары башланды. Бүтән үсендәгән ураза айлары белән котлыйм ураза тотучыларны. Шул иңнее итнең кыйбат дип ашатырына да кыйбат бит. Ашлыгы да кыйбат. Шуңа күрә кыйбат дип тормадылар. Сифаты булгач, әйбәт булгач алдылар. Итнең яңа чалынганын Юсуф Алан фермеры алып килгән иде. Аларда ул килограммы 450 сумнан үтте. Табыннарда ел әйләне өзелми торган ризык бал да Ярбикә рәтләрендә түрдә булды. Аны Собалылар да күрше районнарда тәкъдим итте. Теләчедән килгән Сабирҗановларның бал төрлелеге бик күп иде. Шуңа алар тирәсендә сатып алучылар да күп җыелды. Безнең ассортиментларыбыз төрле-төрле. Быел инде менә маточный малашкалы балларыбыз бар, пергалы балларыбыз бар. Алар инде лечебный дип атала. Пергалар бар, кәрәсле баллар бар, яңа гына киселгән. Аннан соң эш умарталыгыбыз бар. Мин үзем 35 ел умарталыкта эшлим. Бу баллар һәрберсе бөтенесе дә үзебезнеке. Урман балы бар, шәшәк балы бар, юкә кушылган юкәле шәшәк балларыбыз бар. Балаларга бик файдалы менә пергалар бар, кәрәсле баллар. Хәзер менә салкын тигәннән файдалы прополислар. Бүгенге көндә бик кирәкле. Һәрдаим барсы да бик файдалы. Аннан соң сабага бик яратып киләбез. Чакырып та торалар. Бик яратып киләбез. Көтеп алган клиентларыбыз бар. Халык ярминкәләрне нәкъ менә шул җитештерүченең үз кулыннан сатып ала алуы өчен үз итә. Аларга продукцияның сыйфатлы, яңа өлгергән булуы да бик мөһим. Рәхмәтләрен безнең белән дә бүлештеләр. Менә баллар алдым, бер нидән юкә бал алдым. Менә хәзер шәшәк бал алам. Бал гына ашыйм мин хәзер. Писок тотканым юк. Писок зарарлы ул. Шуңа күрә менә балга жәлләмим акчаны 3 банка ашадым кыш буе. Балны. Бал белән тортлар пешерәм. Медовый торт. Бик сагындык мала ярмаркаларындагы гелдә шушлайтырып булсын инде ул ярмаркалар. Аннары колбаса белән мәсәләр алдык инде. Ярмаркалар бик сирәк була Сабада. Хат Казанга бар, бездә бик сирәк була ул ярмаркалар. Шуңа дип килгән ик менә соңрак булды, кира алмадык. Анда нидә тордык. Пробкада тордык, кира алмыйча. Иткә дип килгән ик. Ну алдык инде, ну конечно соңга калып килдек. Менә бәяләр ничек? Ничего, итләр дә арткан инде хәзер. Ничесен инде бөтен җирдә артты бит инде ул. Бездә генә түгел. Ит алдык, кыяр помидор алдык. Нормально дип уйлыйбыз. Нормально, яшәргә була. Ешрак булсын, нурны организовать иткән өчен рәхмәт инде. Сатып алучыларга сәүдә барышы ошый, сатучылар товар, продукциялары үткәннән канәгать. Ярминкәнең асылы да менә шунда. Иң мөһиме халык аның дәвамлы булуын сорый. 20 марттан 5 апрельгә кадәр Татарстан Республикасында язгы каникуллар исеме астында киң масштаблы акция булып үтте. Бу вакыт аралыгында безнең иҗат төркеме ЮХИДИ инспекторлары белән мәктәп яннарында да эшләде, соңгы рейд Байлар сабасының шоколад балалар бакчасы янында булды. Бала төп пассажир акциясы барышында ЮХИДИ инспекторлары балаларны махсус креслога утырту һәм куркынычсызлык кайышы куелуны тикшерде. Без туктаткан беренче машинада ук баланың креслога утырмавы ачыкланды. Андыйларга карата беркетмә төзелә һәм шоферлар 3000 сум күләмендә штрафка тартыла. Соңгы 3 айда Саба районы буенча 40-ка якын административ беркетмә төзелде. Махсус урындыклар булмаган өчен әтәйләргә тәэсир килә инде балаларны махсус урындыкларга утыртып, ремнән тагып йөртүләрен сорарга. Балаларның куркынычсызлыгы өлкәннәр кулында. Нинди кагыйдә үтәләргә тиешлеген әти-әниләр, әби-бабайлар да яхшы белергә тиеш. Вакыт булганда шулай оныкны бакчага киләбез. Әниләре өйдә юк чагында шулай безгә туры килә. Аллага шөкер, бик шатланып илтәбез. Һәм баланың куркынычсызлыгы өчен бу креслоларны бик кирәк дип табабыз. Ул куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәү ул безнең гомеребезне һәм балаларыбызның исәнлеген, саулыгын саклый торган
шара, шуңа күрә инде мин әйтерем, ул бик креслосыз балаларны утыртып йөрү, ул бик зур җавап, әтиәниләр ягында бик зур җавапсызлык дип инде. Шуңа күрә тырышырга кирәк, балаларның сәламәтлеген, үзебезнең тынычлыкны сакларга кирәк. Менә бүген балабызны беренче тапкырын садикка алып килдек. Детский креслоны баштан алып куйган идек. Шул чак безопасность буенча кайгыртабыз. Шуңа баланы һәр чакта детский креслода утырып йөрергә тырышабыз. Хукук бузуу очраклары бер-бер артлы ачыкланып торды. Эшелгән кеше үзенең куркынычсызлык кайышын эләктермәгән. Балаларны креслога утыртмаучы 2 шоферга беркетмә төзелде. Юл йөрү кагыйдәләренә салкын караучылар шактый. Инспекторлар озаграк эшләгән саен саннар артканнан арта бара. Бу акция барышында инде без әти-әниләргә, балаларга үзебезнең тематик белешмәлекләр өләштек һәм инде балаларга менә шушындый тематик китаплар белән аларны сөендердек. Biz indi yıl davamında məktəblər bilən, балалар бакчалары белән тыгыз элемтәдә эшлибез, мероприятиялар, әңгәмәләр үткәрәбез, төрле гаилә конкурслары оештырабыз. Балаларны махсус креслога утыртмаучыларга узган 2021 елда 124 беркетмә төзелгән. Күбесе шундый рейд акциялар барышында ачыклана. Онытмасак иде, балаларның яшенә карап автомобиль утыргычында йөртү, аның авырлыгына һәм буена туры килгән балалар өчен махсус саклану җайланмаларын кулланып башкарылырга тиеш. Ата-аналар яңа парта артына утырды. 15 марттан 15 апрельгә кадәр бергә тапшырабыз. Ата-аналар тарафыннан бердәм дәүләт имтиханнары тапшыру көне Бөтен Россия акциясы уза. Сынаулар Саба гимназиясында да үтте. Әти-әниләрнең белем дәрәҗәләре белән безнең иҗат төркеме дә кызыксынды. 6-нчы тапкыр уздырылучы акцияның максаты чыгарылыш сыйныф укучыларының ата-аналарына бердәм дәүләт имтиханын тапшыру процедурасын күрсәтү. Максаты булып тора инде безнең балалар белән бер рәттән ата-аналарыбызда бердәм дәүләт имтиханнары алдында бик нык борчылалар. Нәрсә микән ул? Күбесенең инде без беренче балалары чыга. Һәм инде шушыны иштән, шушы процедураны иштән алар күрү өчен шушындый безнең акция үткәрелә. Безнең инде Саба районы буенча пункт проведения ЕГЭ шулай ук Саба гимназиясында урнашачак. Без инде нәкъ балалар шикелле үк алар башыннан алып металл рамкадан кирип, өстәл артларына утырып, ЕГЭ бланкалары тутырып, шул бланкаларда заданияларны башкару процедуры өчен узачаклар. Монда аларга уздырыла безнең инструктаж, шулай ук инде балаларның кимнар кайда ничек печатләнә, ничек итеп аларга таратыла, нинди куркынычсызлык чаралары кулланыла, biz барысында аларга инде эшләп күрсәтәчәкбез. Чыгарылыш имтиханы аеруча бердәм дәүләт имтиханы ныклы белем таләп итә. Әмма тормыш күрсәткәнчә, сынау тапшыру өчен балага белем генә җитми. Аңа үз көченә ышаныч, психологик яктан әзерлек тә кирәк. Балалар түгел, үзем дә бераз каушадым, бик дулкынланып килдем ди. Шәмәрдәннән имтихан тотарга килгән Алсу Гали Әхмәтова. Улым бу елны 11 класста укый, үземнең малаем. Шуңа күрә менә бүген шунда акция икәнен билгеле булгач, мин үземне сынап карарга булдым. Алар белән булган ситуацияны үземдә сизеп карыйсым килде. Шуңа күрә бу акциядә катнашуыма мин шатмын. Барыбызга да уңышлар телим. Нәкъ балалары кебек үк әти-әниләр шәхси әйберләрен, телефоннарын тапшырдылар, тимер эзләгеч аша үттеләр. Аларга имтихан барышында ничек контроль алып барылуы, сынау материалларының ничек бастырылуы һәм эшкәртелүе турында сөйләделәр. Инструктаж үткәннән соң ата-аналар теркәлү бланкларын тутырырга кереште. Районыбызның төрле авылларыннан килгән 15 ата-ана математика фәненнән база дәрәҗәсендәге имтихан эше яздылар. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Кыттусов та үзенең белем дәрәҗәсен тикшереп карарга бик теләп килгән. Үземне сынап карыйсым килде. Урта мәктәпне 94нче елда тәмамлаган идем, диде ул. Мин инде уйлыйм, һәрбер бала бу имтиханнарга үзенең бөтен барлык көчен җыеп, әйбәтләп әзерләнергә тиеш дип. Менә шушы имтиханнарны биргәндә үзебезнең балаларыбыз нинди халәттә, ул экзаменнар ничек үтә, анда нинди таләпләр бар, менә барысы да ул ата-аналар өчен бик кызык. Һәрбер әти-әнигә үзенә дә бик кызык булыр иде, үзенең белемен яңадан бер кат сынап алырга. Аннан соң инде шушы бирелгән материалларның авырлыгын, ничегрәк үзеңне тотырга кирәк, төрле ситуацияларда ничек сораулар бирергә була, чыгып керергә була һәм башкасы, ул инде менә әти-әниләргә барыбер яңа өстәмә мәгълүмат булып
алар инде балаларын күбрәк аңларлары дип уйлыйм һәм бердән дәүләт имтиханнарына әзерләгәндә алар үзләренең өлешләрен шулай кертә алырлар дип уйлыйм. Иң беренче инде уй шушы алган белемнәрен барсы да сакланган микән дигән шундый уйга уйлап алдым шушы уйны. Инде күзнең бер эше белән генә ачып карагач, инде күп кенә әйберләрне әле хәтерлим икән. Шуңа күрә инде мин уйлыйм, үземнең битемә кызлык китермәмен, матур иттереп эшләп язып чыгармын дип уйлыйм. Ата-аналар өчен әзерләнгән гадиләштерелгән биремнәрне үтәү өчен 1 сәгать вакыт бирелде. Нәтиҗәләре дә билгеле, алары да сөендерерлек. Үзләре дә бу процедураны үз иңнәрендә татыган әти-әниләр балаларына дөрес юнәлеш күрсәтерләр дип ышанып калабыз. Шушы көннәрдә Тулпар ресторанында җырчы Татарстанның атказанган артисты Дина Латыйповның Мәк шәшәге китабын тәкъдим итү булды. Китапханәчеләр, китап яратучылар бу очрашуга бик ныклы әзерлек белән килгән иде. Китаптан өзекләр укылды, сәхнәләштереп тә күрсәтелде. Авторга сораулар да күп бирелде, ә матур теләкләр, рәхмәт сүзләре тагы да күп булды. Соңгы елларда язучылар белән китап укучылар арасын якынайту өчен төрле юллар эзләнелә. Китаплар төрле форматта чыгарыла. Авторлар китап укушы белән элемтәне югалтмас өчен социаль челтәрләрдә актив эшчәнлек алып баралар. Авторны популярлаштыруда соңгысының роле зуррак тәле. Җырчы Татарстанның атказанган артисты Дина Латыйпованың ярты ел элек дөнья күргән Мәк шәшәге китабы да тиз арада күпләрне үзенә җәлеп итә. Исеме үк җырлап торган әсәрне хәзерге вакытта китап укучылар кулдан-кулга йөртеп укыйлар. Мәк шәшәге әсәре нәкъ Мәк шәшәгенә тәңгәл килеп тора. Мәк шәшәге үзенең таҗларын бик тиз, бик иртә куйган кебек, Мәк шәшәгендәге дә геройларның мәхәббәт язмышы менә шулайрак килеп чыкты. Шуңа күрә мин моны Мәк шәшәге әсәрендә Мәкнең шәшәгенең үзе белән чагыштырып бирдем инде. Менә шуңа күрә шулай килеп туган китап ул Мәк шәшәге әсәре. Дина Латыйпова беренче һөнәре буенча медик булса да, әдәбиятка булган мәхәббәте аны Казан университетына алып килә. Татар филологиясе факультетын тәмамлый. Җырчы Тамадада булгач, социаль челтәрләрдә дә актив эшчәнлек алып барган Дина Латыйпова кеше язмышларына берничек тә битараф кала алмый. Геройлар бу өчен барлыктан алып язылган. Бу геройларның әле кайсы берсе исән, чөнки бу безнең яшьлеккә кайтып кала. Безнең яшьлектән әзрәк монда бу бара 70-75 еллар уртасында бара торган язмышлар монда. Ул чордагы яшьләр язмышы. Нигездә бит инде мәхәббәт ята. Шуңа күрә бу әсәрнең төп героинясы белән миңа үземә турыдан-туры сөйләшергә туры килде. Шулай юллар кисешкәч, ул язмышын сөйләде. Һәм күпмедер вакыттан соң мин моны берничә генә бүлек иттереп, Instagram челтәрендә язып чыгармын дигән идем. Нәкъ Мәк шәшәге ачылган вакытта күзем төште бакчадагы декоратив Мәк шәшәгенә дә. Каралым әйтәм, Гөлнурның язмышы бит инде шушы шәшәкләрдә дип. Шуннан соң менә кулыма каләм алып түгел, Instagram челтәрендә тотындым язырга. Бу кәгазьгә түгел, интернет челтәргә языла башлаган әсәр. Шуннан соң инде ул бер генә бүлектән дә булмады, 5 генә бүлектән дә булмады, киңәя барды, зурая барды. Ник димәктән, моны укучылар үзләренең комментарийлары белән тагы да байыта төштеләр. Монда таләп куя башладылар. Менә бүген битерәм, була дигәнгә Һич мөмкин булмады. Алардан комментарийлар килә, һәр нәрсәне җентекләп язырга туры килә. Шулай итеп, менә ул 575 биттән торган зур гына әсәр китап барлыкка килеп чыкты. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасының әдәби кунакханә проекты уңышлы гына эшләп килә. Һәм ул китап укучыларны авторлар белән якынайтуның үзенчәлекле бер ысулы булып тора. Әйе, Аллаһка шөкер, без менә язучыларны халыкка тарату өчен, таныту өчен, үзебезне берләштерү өчен чакыра торган әдәби кунакханәбезне быел да дәвам итәбез. Һәм без аны инде Дина Латыйпова белән башладык. Аның быел бик матур әсәре басылып чыкты. Ул Мәк шәшәге дип атала. 70-нче еллардагы авыл тормышы, мәхәббәт, ярату, менә шушы бер-берсен үзлеп яраткан ярларның бер-берсенә булган мәхәббәте, керсез саф мәхәббәте турында бик матур әсәр. Безнең инде ишкенә китап кайтты районга. Шушы китап, шулай булса да, безнең китап укучыларыбыз аны кулдан төшерми бик матур итеп укып чыктылар күбесе. Һәм менә бүген әле күбесе сатып та алдылар. Шушы китаплар буенча авылларда да инде без аларны тәкъдир итү кичәләре үткәрдек. Һәм инде китап укучыларыбызның бик зур үтенечен, теләген истә тотып, менә бүген бездә кунакта Дина һәм Рафаэль Латыйповлар. Мәк шәшәге әсәре эш гашыйкның мәхәббәт өчен көрәше, шын ярату хисенең кеше тормышындагы роле турында. Еллар аша үтеп тә сөюнең сафлыгын саклап кала алган геройлар безне елата да, тәрбия дә бирә. Чыкмыйга кияүгә. Вәгъдә бир. Әйдә икенче көзгә. Бу вакытта туй гөрләтик. Карале. Карале. Әйдә.
Шүкірға Фәрит, әлі бір ел күтесі бар бей. Сені юғалтудан қорқам. 2 ел юғалмадым бит инде, қазіргіне юғалмам. Ondan оқып та бітіресі бар бит әлі. Оқуыңны тамамларға көп қалмады бит инде. Бітірерсің. Әне, парк айтты. Ауылда участок хастаханасы түзейміз деп. Шунда ішке қайтырсың. Мен колхозда қалам. Үй салырмыз. Өзіме ақшаған малай. Һәм сен ақшаған қыз алып қайтырмыз. Мен яратам сені бәрім. Мен де сені жаным. Олайса, бір жауабыңды, Гүлнұрым, сен ризамы? Риза. Уақте жаным. Ура! Китапхана директоры Лейсан Билалова язушыға ижады уңышлар тіледі. Миша Дулқыннары клуб бірләшмәсенә йөреп каләм тибрәтүчеләрдә Динә ханымның иҗатына карата булган фикерләре, якты теләкләре белән уртаклаштылар. Кичә барышында китапханәчеләр тарафыннан әсәрдәге геройларга анализ ясалды, иҗатына карата сораулар бирелде. Мәдәният хезмәткәрләре Зөлфәт Саматов, Булат Шәмсиев, Илнур Ибрахимов шараның музыкаль бизәлешен тәэмин иттеләр. Сәнгать мәктәбе укучылары Илзат Кужин һәм Зәйнәп Әскәрова әсәрнең эштәлеген бию телендә җиткерә алды. Китап укырга яратучыларны иң сөендергәне Дина Латыйпованың әдәби эшчәнлеген дәвам итәргә җыенуы. Районыбыз оешма предприятиеләре ел сайын үзешчән сәнгать бәйгеләрендә катнаша. Быел коллективлар Җырлый Гали шоу проекты белән төрле авылларда халыкка үз сәләтләрен күрсәтә. Районыбызда оешма предприятиеләр арасында ел сайын матур иҗади бәйге ярышлар уза тора. Төрле һөнәр ияләре җыр, театр, бию һәм сәнгать төрләрендә үзләрен сынайлар һәм осталыкларын күрсәтәләр. Быел исә районыбызда оешмалар арасында Җырлыйк әле дип аталган шоу проект игълан ителде. 2 апрель кичендә район хакимиятендә эшләүчеләр һәм анда эшләп чыккан ветераннар Иләбәр авылы мәдәният йортында чыгыш ясадылар. Тамашаны карарга тирә-күрше авыллардан да килгәннәр иде. Хакимияттә эшләүчеләр тамашага бик яхшы әзерләнгәннәр. Сәхнә бизәлеше, яктырткыч утлар, музыкантлар һәм катнашучыларның иң осталарын сайлап алганнар. Менә сәхнәгә катнашучы парлар чыкты. Камил Хисамиев, Лейсан Әхмәтшина, Фирдус Гыйлметдинов, Миләүшә Вакказова, Мидәхәт Хафизов һәм Венера Вилданова. Алар биремнәрне күңел аша үткәреп, җаваплар кайтардылар. Айсылу Курбанова һәм Марат Кәримов тамашаны бик килешле һәм оста итеп алып бардылар. Ярыш булгач, җиңүчеләр дә булмый калмый. Камил Хисамиев һәм Лейсан Әхмәтшина күп сорауларга дөрес җавап табып, җиңүче булдылар. Сәхнәдә башкарылган җырларны тамашачылар күп күреп, бергәләшеп җырлап утырдылар. Шоу тамаша бик күңелле узды. Якташыбыз музыкант, композитор, педагог, җәмәгать эшлеклесе Юлбат авылында туып үскән. Бүгенге көндә Казан шәһәрендә яшәп иҗат итүче Рафинат Сәләхов Собада дуслар җыелган җирдә дип исемләнгән әдәби музыкаль кичә үткәрде. Милли сәнгатьне үстерүгә үзеннән зур өлеш керткән талантлы шәхес һәм үткән кичә турында алдагы хәбәребездә. Рафинат Сәләхов исеме татар эстрадасында күп кырлы шәхес буларак билгеле. Ул күренекле композитор, баянчы, курайчы, педагог, җәмәгать эшлеклесе. Районыбызның Юлбат авылында туып үскән Рафинат Ясәви улы үзенең олы юбилеен шушы көннәрдә туган ягы байлар сабасында билгеләп үтте. Аны бәйрәме белән тәбрикләргә иҗатташ дуслары, якташлары килде. Иң беренче чиратта Рафинат абыйның юбилеенең нәкъ менә туган җирендә, Саба җирлегендә узуын ассызыклап үтәсем килә. Аны әлбәттә республика күләмендә беләләр. Ул инде халыкара дәрәҗәдә дә, бөтен Россия дәрәҗәсендә дә бәйгеләрдә катнашкан кеше, эшләгән эшләре иксез чиксез, әмма шулай да кеше үзенең
bütün эшчәнлеген күрсәтергә, иҗатын күрсәтергә, үзенең шатлыгы белән, гомер бәйрәме белән уртаклашырга туган җиренә кайта икән, һәм аны биредә җитәкчелек тә, туган халкы да, туган җире дә сагынып көтеп ала һәм зурлый икән, менә моннан да зур бүләк, моннан да зур бәйрәм була алмый дип саныйм. Кеше нинди генә биеклекләргә ирешсә дә, аны туган ягында олыласалар, ул бәхетле кеше. Шын күңелдән авылдашлар белән җыелып мендек. Рафинат абый райондашкына түгел безнең авылдашыбыз, Юлат авылыннан чыккан шәхес дип әйтергә кирәк. Без аның концертына, юбилей кичәсенә бик теләп, бик яратып мендек. Аңа киләчәктә иҗади уңышлар, саулык, сәламәтлек теләп каласы килә. Мин бүген Рафинат Салаховның юбилейы кичәсенә котларга дип килдем. Мин аны шул укытучы буларак, аның композитор буларак, һәм аның матур язмаларын, аның матур җырларын минем укучы балаларым да җырлап үстеләр. Аңа сәламәтлек, озын гомер, таланты саекмасын. Һаман шулай менә шундый көләч йөзле, шундый тыйнак, матур, әйбәт, яхшы кеше булып калса иде. Рафинат Салахов тыйнак шәхес. Ул һәр вакыт үз эш мәшәкатьләренә чумып, халыкка хезмәт итә. Педагог буларак күпме яшьләрне Курай серләренә өйрәтте ул. Музыкант, педагог Рафаил Гайнетдинов белән алар озак еллар иҗатташ дуслар. Рафаил абый исә Курайлар ясый. Юбилей кичәсендә ул Саба музыка мәктәбенә 10 Курай бүләк итте. Рафинат Салахов танылган музыкант кына түгел, ул танылган педагог та. Бик озак еллардан бирле, 25 елдан артык ул балаларга Курай серләренә, гармон серләренә төшендерә. Һәм аның балалар белән эшләү алымнары бик кызык. Курай уйнатырга Рафинат абыйга бөтен Казан йөри. Казанның 18нче гимназиясе, 2нче гимназиясе, Адымнар мәктәбендә Рафинат абыйның Курай түгәрәге гөрләп эшләп бара. Ул көнне уен кораллары, педагогик эшчәнлек турында күп сөйләнде. Рафинат үзенең бәйрәмен талантлы, яраткан артистлар чыгышы белән бизәде. Рәшид Сабиров, Зөлфирә Сыңгатуллина, Асаф Вәлиев, Селина Зәйнетдинова, Фәрит Мирзануров, фокусчы Дан Карахан чыгышларын тамашачылар бик тә яратып кабул иттеләр. 3 сәгатькә сузылган бәйрәм бер мизгелдә узып китте. Сабадагы бакча балаларының Рафинат Салахов язган җырларын башкаруы да, гомерләрен эстрада белән бәйләгән артистларның чыгышлары да, бәйрәмне якын туганы Рөстәм Гайзуллин алып баруы да, якташларның җан җылысы белән сугарылган котлау сүзләре дә күңел кылларын чиртте. Һәр кешенең булдыклылыгы, иҗады аның нәселдән килә. Аның әнисе башлангыч класслар укытучысы иде. Сугыш чоры баласы, әтисе бик ватан сугышы ветераны Ясауddin абый. Менә шундый гаиләдә тәрбияләнеп үскән ул Рафинат. Рафинатның эшчәнлегенә бәя биргәндә озын-озак сөйләп тормыйча шуны гына әйтергә кирәк. Мәхшур җырчыбыз Илһам Шакиров ул 12 ел баян уйнаган. Ondan 1 метр аттагына турып, ничә еллар. Моннан да күп белүче, Илһам Шакиров иҗатын белүче кеше юктыр ди мин. Әле моңа тарих үзе кайтып тагын бәясен бирер. Алай гына түгел, ул Илһам Шакиров турында беренче аның 70 еллыгына китап чыгара. Шуны башлап йөри. Аның өчен аңа Бәллүр каләм лауреаты дигән мактаулы исем бирелгән. Бу да бик күп нәрсәләрне сөйли бит инде. Һәм бүгенге көндә ул педагог эшчәнлек алып бара, балалар белән эшли. Аннары әле Тигатнада гына Юлбат төп мәктәбендә мин дә бардым бергәләп. Укучылар да очрашу үткәрде. Укучылар аны алга таба да очрашуларда көтеп калдылар. Аннан инде аның хезмәтләрен зур бәяләнү, мәхшур җырчыбызның баянисты булу, зур хезмәт, зур тырышлык, зур таләп сорый бит. Һәм бөтен дөнья татар конгрессына бердәмлек медале дә тапшырылган икән аңа. Бу да зур нәрсәләр турында сөйли безнең өчен. Гомумән без бүген бик шатланып бәйрәмгә дип килдек. Без юбилярга алга таба да уңышлар, сәламәтлек телибез. Лесхоз бистәсендә урнашкан Нарат боз сараенда фигуралашуы буенча республика күләм һәм боз сараеның классификацион ярышлары узды. Спортчылар беренче этапта җиңү өчен көч сынашты.
Бузда тимер аяқта шуу иң матур спорт түрі. Нәқ менә шушында егет кызларда грациозлык тәрбияләнә. Шуңа да күпчелек ата-ана үз баласын әлеге түргә бирергә омтыла. Балаларны да үзенә җәлеп итә. Беренче этап ярышларында бу спорт түрендә әле беренче адымнарын гына атлаучы яшь фигуралы шуучылар да, инде спорт мастерлыгына кандидатлар да үз осталыкларын күрсәтте. Илебез төбәкләреннән һәм республика районнарыннан барлыгы 200 бала катнашты. Яшь спортчыларга бөтен Россия һәм республика категорияле хөкемдарлар бәя бирде. Классификацион ярышларда Соба районы Алим спорт мәктәбе тренеры Анна Романова укучылары да бузда чыгыш ясап яхшы әзерлекле булуларын күрсәттеләр һәм призлы урыннар алуга ирештеләр. Үз разрядларында Әминә Хафизова 3-нче, Диләрә Гаянова 2-нче, Амилия Даминова 1-нче, Әминә Закирҗанова 3-нче, Самир Галимов 1-нче, Мәликә Җамалиева 2-нче һәм Кирам Вафин 1-нче урыннарга лайык булдылар. Бүген 8 апрельдә хәрби комиссариат хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Чын күңелдән бәйрәмегез белән котлыйбыз. Илебез өчен авыр вакытлар тизрәк артта калып, эшләрегезне тынычлыкта, иминлектә башкарырга, бәрәкәтле тормышта яшәргә насыйп булсын. Сез Соба Дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчыган сораулар, проблемалар булса, алар турында Соба Дулкыннары телевидениесына мөрәҗәгать итә аласыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик. Хәзер реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Исән сау булыгыз.